Гадәттә, әбиләр оныкларына балакайлар, күпме телисез, шуның хәтле ашагыз, һәр кәстрүлгә үз капкачы табыла ул, диләр. Сәлам, дуслар! ТМТВ телеканалында Тәмле көрәш тапшыруы һәм без сезне яңа аш-су бүлмәсендә, яңа кухнябызда сәламлибез һәм тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Инде традиция буенча тапшыруыбызга килгән кунаклар белән дә таныштырырга рөхсәт итегез. Без сезгә махсус бүген колоритлы менә шундый нечкә билле җегетләр чакырдык. Һәм рәхим итегез, уң ягыбызда кайчандыр заманында Юанша мин Юанша дигән шундый шаян, шундый күңелле, шундый ачык төсләргә бай клип белән килеп кергән. Хәзерге вакытта исә ТМТВ телеканалында топ клип тапшыруында шулай ук үзенең клибы белән инде күпләрне әсир итәргә өлгергән Винарис Ил-егет. Сәлам, Винарис. Сәлам, Булат. Хәерле көннәр, ну, кулы көчле, кулы көчле. Так. Һәм инде Винарисның көндәше белән дә таныштырырга рөхсәт итегез. Ничек көндәше дип әйтәм? Чөнки бу тапшыру көрәш. Танылган җырчы. Үзе юморист та, үзе ул кирәк булса бик күңелле җегет тә, комбайнер да, көрәшче дә. Авыл хуҗалыгында да зур казанышлар яулап өлгергән. Һәм әлбәттә инде җыр, моң өлкәсендә дә. Ул бездән Кукмара егете Вадим Захаров. Вадим, сәлам. Сәлам, Булат. Хәерле көннәр, җегетләр. Я. Гадәттә инде безнең тапшыруыбызга буш кул белән кемнәр син беләсең. Э. Динариска да алдан шалтыратып әйттек. Зур бүләк алып кил дип, үзең кебек. Бар алып килдек, Аллага шөкер. Динарис, әйтүгә ике куллап тартып чыгарга кирәк. Менә, Булат. Сезне тапшырага. Әйе, минем кебек зур булсын. Бәхетле булсын. Фил, каян килсен филгә бил дип. Кубадан. Кубадан килдеме? Әйе. Ярар. Филнең баласы да бар. Бар. Аллага шөкер. Фильчонок. Рәхмәт, рәхмәт, әйбәт, әйбәт. Вадим, нәрсә белән шаккатырасың безне бүген? Мин андый кубалардан нидә жүрмәдем. Син дә филләр алып килмәдең? Әйе. Безгә кәҗә булса да ярый. Үзем пешердем. Балык. Тәмле булырга тиеш. Тәмле нәрсә инде шул. Ашарга, ашарга яраткач, шундыйрак нәрсә булса дип икән. Кукмара уртасыннан агучы Кама елгасымы? Чулманмы бу? Чулманнар. Агучы. Кукмарада Камада, Камада юк. Анда Иделме анда нәрсә? Конечно, заслуженный пекарь бит ул. Үзе пешергән. Үзем пешердем, әйе. Бу баллы, татлы Ну, пирогмы? булыштылар. Моның эчендә балык та бар. Монда теге Бал да бармы әллә? Балы ук юк инде. Рәхмәт, бу э, ризыктан, балыктан без авыз итәрбез бүген. Фильны, әлбәттә, инде без музейга урнаштырабыз. Э, зур рәхмәт, җегетләр, башлыйбыз тәмле көрәшебезне. Көрәшергә әзерме? Әзер. Молодцы, киттек әле. Я, җегетләр, э, тапшыруыбызның шарты буенча бирелгән вакыт эчендә сөйләшәсезме сез, сөйләшмисезме, ләкин нәрсәдер пешерергә тиешсез бу ризыклардан. Менә сезгә ит, ит кисәге дип әйтик, бәрәңге бар монда. Фасоль. Хәтта и фасоль, бар кишер, чөгендер, помидор, тозлыклар, ну сездә бик күп, бик күп монда. Хәтта чикләвекләр дә бар, әчтерхан чикләвекләре дә, кара җимеш тә. Кайсыгыз нәрсәдән башлый? Әйдә, фора бирик инде без Винариска. Әйдә, әйдә. Кечкенә кеше буларак. Әйе. Бар. Олырак кешегә бирик. Винарис, нәрсә әзерлисең, әйдә. Безнең менә тамашачыларыбызга әйт, миңа әйт. Иттән мин пешерәм э, ит по-кубински инде була инде ул. Кубача. Әйе. И һәм кубинский, кубинский салат. Икесе дә. Әйе. Без бүген синең ризыкларыңны ашап, Кубада булып кайтачакбыз. Шулай шул. Яхшы. Ә ничек әзерләнә ул? Кыскача гына. Күрерсең. Ә, кыздырыпмы, пешерепме? Кыздырырбыз. Кыздырабыз, яхшы. Адил. Минем шул теге гадәттәгечә инде ит не дә турап. Ит яратасың инде син. Ну, Кем яратмый? Конечно. Итне турап. Итне турап кыздырабыз да, шунда тушиться да итә ул, тушиться итү татарчасын. Э, Томаланып пешә ди. Әйе, бәрәңгене дә шулай инде, аннары соң менә шушы яшелчәләрне салып, помидор, суган, кишер. Менә бу яшел әйберне дә салсаң була әле анда. Кыярны да салсаң була. Син Аннары- уйлап чыгарып әйтәсеңме салып була дип? Син безгә төгәл әйт, салабыз. Минем менә э, күз аллавымча туры килергә тиеш ул бер-берсе белән. Бөтен ризыкны бер җирдә болгатасыңмы, әллә аерым буламы? Ит белән бәрәңге аерым булачакмы алар? Ит белән бәрәңге аерым булачак. Аерым. Әйе. Ә инде ит белән менә бу бөтенесе бергә булачак. Ит янында яшелчәләр. Әйе. Чын татар егете. Теге аның күбенчә синең Кукмарача булган. Боламык килеп чыкмаса инде бәрәңге боламыгы. Ләкин җегетләр, карагыз аны, сезнең ризыкларны тапшыру ахырында кабып карап, дегустация ясап, бер белгеч үзенең бәясен чыгарачак. Кем җиңде, кем җиңмәде, кемнеке булган, кемнеке булмаган, кимчелекле якларын да әйтәчәк. Әлбәттә, тәмле, уңайлы, отышлы якларын да ассызыклаячак. Сөйләштекме? Тәнкыйтькә нормально карыйм мин. Тәнкыйтькә яхшы карыйсызмы? Әйбәт. Ә, әйбәтме? Ну, шулай да. Ну, безнең кебек шундый да була. Ә? Әз генә ябырак сездән. Әз генә. Ну, куллары, учлары сезнекеннән зуррак инде, хәтта Вадимныкыннан да. Әйтеп куйым алдан ук, әйе. Я, дуслар, киттек. Пешерә башлагыз, пешерә башлагыз дип турый башлагыз. Мин үзем сезгә үземнең сорауларымны бераз бирермен. Сорау биргәнче, сиңа кастрюль кирәк буламы? Конечно. Куябызмы пешерергә? Мин ярдәм итә алам, җегетләр. Сез миңа әйтегез, Булат, менә моны ярдәм ит кушырга яисә кушмаска дигәнме, мин ярдәм итәм. Инде иң беренче тартып чыгардым Кукмара кәчтрүлен. Монда без ит салабыз, пешерәбез. Салатка ул безнең була. Шунда. Берне генәмени? Берне генә җитә. Әле второйга да кәстрүлгә кечкенә генә бер ит кисәргә. Һәм булаттан да икенчесе дә кирәк булыр. Кирәк. Хәзер мин бераз гына. Әйдә, әйдә, әйдә. Опа. Еле аламы? Анысы нәрсәгә? Бәрәңгегә. Булат. Бәрәңгене дә салып. Булат. Әу, әу, әу. Еле алмаса булыш. Рәхмәт. Я инде таба десерәк кәстрүл куйгач, бераз. Аны тозларга да кирәк. Тозларга яратасың ахрысы син, ә? Конечно. Кубада да яраталар. Кубада. Син Кубада кайчан булган идең соң шулай? Куба, Куба дисең һаман. Бер 4 ел элек. Әле һаман да төшләргә керәм әллә. Һаман да әле. Яхшы дуслар, инде мин сезгә әйтәм, тамашачыларым, сезгә дә безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлы җәмгыяте әлеге искиткеч кәстрүлләрне дә, әле сез бүген кыздырачак табаларны да тәкъдим итә. Гомумән, нинди савыт-саба бар, менә пешерә торган, кыздыра торган барысы да Кукмарадан. Зур рәхмәтләребезне белдерәбез спонсорыбызга һәм әйтик, Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба. Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Һәм һәр төрле Кукмара савытын алганда аның төбенә карагыз. Аның төбендә фирменный Кукмара дигән логотип булырга тиеш. Бары тик сыйфатлы һәм яхшы савыт-сабалар гына алыгыз. Кукмара заводыннан. Егетләр, мин күреп торам, икегез дә сез бик оста пычак алып ит кисә башладыгыз. Винарис әнә чын пешекче кебек ул килгәндә монда әйткән, "О, Вадим булгач, Вадимнан куркам мин, Вадим инде ул чын пешекче, пешерә белә ул" дип. Ул ялгышып әйттеме? Белеп әйттеме? Реклама күреп әйтте. Өйдә генә пешерәм инде мин. Өйдә генә? Пешергән. Өйдә дип инде син өйдә көн саен пешермисең дип синең. Әллә кайда. Хатының бар. Әллә кайларга чыгып пешергән юк. Тут менә. Пешерәсез бәйрәм көннәрендә ме? Яисә. Хатын әйтте, так. Ашыйсы килгәндә пешерәм. Вадим, мин бүген бер нәрсә эшләмим. Син пешерергә тиеш. Юк, бездә андый нәрсә юк. Кемнең теге вакыты була. Кем нәрсә пешерә ала, шулай пешерәбез инде. Кем ачрак, шул пешерә дигән күбрәк әйтәсең. Или кем беренче кайта. Виталий әле безнең өйләнмәгән. Өйләнмәгән җегет статусында. Шуңа күрә үзем пешерергә беләм. Пешерергә өйрәнгәнсең, әйе, күренеп тора, пычакны бик оста тотасың, әнә чик туры, ә? Тозлы кыярны шалт, берничә минутта. Сорыйм әле, сезнең инде иң актуаль сорау сезгә кагылышлы ул. Сез тик үпкәләмәгез тагы, җегетләр. Тән авырлыгына кагылышлы инде, шулай бит? Мин теге нечкә бил дип тә әйттем инде аны. Мин үземнән авыр кешеләр, тазарак кешеләр күрсәм, сөенәм инде, әлбәттә. Сиңа бүген син нечкәрәк, кечерәк булып калдың әле, Винарис. Я, мин бүген вне конкуренции инде була. Әлбәттә инде бүген нинди конкуренция сиңа? Үземнән таза кеше күрсәм сөенәм. Юк, җегетләр, ул нәрсәнеке? Ул ашауданмы, тәмле ашарга яратасыңмы инде? Яисә Эх, кемнеке нәрсәдәндер. Кемнеке нәрсәдән, ә? Мин ашарга да яратам. Яшермим дисең. Яшермим, юк. Ә диета тотып караганыгыз бармы? Чын дөресме, ябыгып караганыгыз булдымы берәр? Әй, булды инде ул хәл. Менә ничек ябыгып карадың, әйдә. Иң диетада утырдым. Иң эшли торган ысул дип әйтик, способ. Ә? Бер көн ашамыйм, икенче көн йомырка белән кефир, өченче көн яшелчә. Әйе, өч көн булды ярар. Атнада 7 көн димә. Аннан соң балык көне бар. Дүртенче көне. Да, тавык көне бар. Өченче көн. Все, аннан соң ашыйм, не все. Терпение җитми була. Шимбә, якшәмбе көнне ничек мин ач калыйммыни дип тагын тутырам бөтен тулмаган көннәрне. Аңлашылды Винарисның диетасы. Синең диета тотып караганың булдымы менә? Винарис кебек берәр. Менә Булат махсус диета тоткан юк. Беркайчан. Юк. Ә якыннарым Мин менә бер- Карале. Юк, гадәттә мен нечкә кешене күрсәм, миңа диләр. Кара, сиңа ябыгырга кирәк, син бераз тазарак вакытта матуррак идең. Тазара башлыйсың. Кара әле, син нәрсә тазарып киткәнсең син. Сиңа бераз ябыгырга кирәк. Андый әйтүче кешеләр юкмы сиңа? Нүжәл Бар- әйтәләр инде. бар инде Гел кешеләр. төрттерүчеләр һаман да. Кайберсе әйтә, Вадим, бу арада бетерешкәнсең әле, ябыгып киткәнсең диючеләр дә бар. Дип көләләрме? Син нәрсә дисең андый чакта? Я, кайсы берсенә настроение булмаганда борыласың да китәсең инде. А, Настроение булса әзрәк. Бирәсең әллә? Настроение булса әзрәк сөйләшеп торырга может. Ә мин әйтәм, ошамаса, Кәефкә карамагыз. Ә син ошамаса карамагыз. Карамагыз. Ошамасам сөйләшмәгез, аралашмагыз. Конечно. Әйе. Дуслар, чынлап та зур талант һәм инде бу кешенең дип әйтик менә башкалардан аерып тора торган сыйфаты ул үзеннән көлә белү. Әгәр кеше үз-үзеннән көлә белсә, үзенә юмор хисе белән карый белсә, аны беркем дә җиңә алмаячак. Шулай шул, җегетем? шулай. Дөрес әйтәм. Мин гел үзем турында җырлыйм да Юанша дип. Менә Юанша дип җырлады, иң беренче җырың булды, син ялгышмасам. Әйе. Эстрадага алып чыккан бу 2003-2004 еллар булдымы әле кайчан Шул Винарис? тирә. 4 Бик 5. күптән бит инде. Шулай 4 4. Һәм сәхнәдә сиңа Юанша дип исем тагылып калды инде. Һаман да әле шул йөри ул. Мин Юанша мәктәптә дип. укыганда Винарис җырлыйдыр инде. Шулаймы? Мин телевизордан карап беләдер, 2005 елда мин Казанга килдем укырга. Әйе. Ул вакытта җырлыйдыр инде. Бәлкем Винарисның сәхнәдә җырлавы сине этәргәндер. Юк та. Менә Винарис чыккач, мин дә чыгам, нәрсә чыкмаска. Мин ул вакытта андый таза түгел, е. Юкмы? Хәзер генә әле ул рекламадан как снялся, все, шуңа күрә я Сезнең монда шулар хәле. Йо, Винарисның менә ул тәхәллүсенә килгәндә Юанша дибез. Винарис ил егет. Бу бит псевдоним. Чынлыкта бит син беләсеңме кем? Кем? Мин беләм. Лехер Виталий Ефим улы. Ефим улы. Захар Пермь Вадим ягыннан Борис улы. Борис улы. Ат миңа бүген кунаклар туры килде, ә? Көрәшчеләр. Әтисе яһүд, әнисе татар. Үзем хохол. Паспортта бер төрле язган, үзе хохол. Я, сөйләп уз әле безгә, ничегрәк булды ул? Ничек шулай тудың син? Мин үзем Пермь өлкәсеннән Куян дигән авылыннан. Куян. Әйе, анда уйламагыз. Русча Каянова, татарча Куян авылы. Анда уйламагыз. Куяннар гына түгел, минем шикелле аюлар күп анда авылда. Менә шунда туып үстем мин. Анда ул татар авылымы? Татар, бердән бер татар авылы Пермь районында. Не, Бардада бар. Барда ул Бардымский район, а безнең Пермь районы. Именно безнең авыл Пермьнән 27 километр гына. Так. Вот менә шунда, шушы авылда туып үскән, үстем. Аннан соң Казанга күчтем. Анда Анда мин синең хәзер анда кемнәр туганнар калдымы әле? калды апалары, абыйлары, Шунда. племянницалар. Әниң монда инде Казанга алып. Әйе. 8 ел элек Казанга күчтеләр алар. Так. Хәзер Яшел Үзәндә яшиләр. Вот. Үзең Казан җегете. Мин дә Яшел Үзәндә яшим, квартирада. Так, а миңа ишеткәнем Винарис фазенда алган дип. А, фазенда. Фазенда түгел ул. Хәзер сыерлар, маллар асрый дип. Дөрес Әйе. түгелме ул? Мин- Тавыклар бар дип. Если бы урыс әйтмешли, я такое смотрел, я бы как ты был, худенький бы. Так, менә. Алар артына өлгерергә кирәк дип. Шулай Юк, шул. нишләп худенький дисең? Менә сиңа Вадим Захаров, менә дигән фермер, үзенең комбайны бар. Инстаграм аккаунтында ул һәр вакыт, һәр даим дигән без аны чыгарып тора кызыклы видеоларын. Менә ул комбайн Ну да. кабыза. Менә ул комбайнда урып йөри. Быел ничек уңыш? Бу Бу 50-гә 50 дип. кенә. бүтән елгаларга караганда әзрәк. Начаррак. Теге, ну үзенә. Ай-яй-яй. Менә шулай була инде, карамаса. Карамасаң, шул. Сөйләшмәгез әле. Әйе, әйе, син сөйлә, Вадим, сөйлә. Бүтән елга караганда нирәк. Әзрәк, ну шулай да дигән. булганына шөкер итсәң, җитә. Үзеңнең малыңны ашатырга, Быелны көнбагыш уңган диләр. аны әйтә алмыйм. Көнбагыш. Көнбагыш утыртмыйсыңмы? Юк. Арпа да пешә генә. Һаман да инде җегетләр бәйләнеп, бераз гына сезгә тән авырлыгына, бер комплекциягә. Концертта, концертта менә тамашачылар ничек кабул Язалармы запискалар, кемдер килеп, "Эй, балакаем" дип. Ничәдер Кемдер төрттерәме, кемдер киресенчә, улым дип киңәшләрен әйтмиләрме? Халык үз җырчысын үзе таный бит инде Булат. Теге әйткәне инде әйтә инде аның барыбер дә. Э, ну, начар дип әйткән кеше, килеп әйткән кеше юк әле. Син теге мондый, Йөзеңә бәреп. син мондый, син мондый. Просто әйтәләр, без сине яратабыз дип. Менә. Менә. Ничек бар шулай ди. Шулай дөрес инде ул. Винарис, ә син? Ә миннән Хәзер бер тәгәрәп сорыйлар. йөргән егерме Винарис, син бер. Ага, 150 кило белән ничек шулай биеп йөрисең сәхнәдә? Аллага шөкер дим. Дуслар, Ул минем имидж шундый булгач, шуңа. Рәхәтләнеп, биеп, орчык кебек. Ну, зур орчык инде аңлашыла ки. Ой, күзгә суган керде. Минеке дә. Бар, Булат, мешаться итеп йөрмә әле. Я, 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 мин сезгә тиеш бераз гына комачауларга. Мин комачауламасам, кем комачаулар сезгә? Не говори. Әйе. Ә, концертлар менә яңа концерт сезоны башлана. Әзерлек ни хәл? Ничә бу? Кайларга барасыз, йөрисезме? Гомумән, кирәкме йөрергә? Кирәк инде, нишләп кирәкми? А? Ничек, нишләп кирәкми инде? Кирәк. Кайда син иң күп? Үзең туган ягыңа кайтасыңмы? Кемдер концерт сезоны Башкортстаннан башлый, кемдер Татарстаннан башлый. Син Быел кайлардан мин башлыйсың? Татарстаннан башлыйм, бөтен районнарга йөреп чыгам, Алла бирсә. Яңа җырлар әзерләдем, яңа клиплар, Так. яңа костюмнар тегәбез. Сәхнә бизәләшен. Кайгыртабыз дисең. Әйе. Яз Бу сезонын программа башлар. башлар. Инде. Мәхәббәт була ул үзенчә. А, бу синең җырыңа. Конечно. Өйләнем, өйләнәм бит. Ул, ә, өйләнәм дигәннән, кем ул синең сөйгән ярың? Шоу бизнес өлкәсеннәнме? Әйтәм бит, безнең Сөйләп. гаилә э, интернациональный. Син Татарлар ярым да бар. якут, ярым татар. Әйе. Хатының урыс, марҗа, Татарча аңлыйсың берәр нәрсә? аңламый. Удмуртиядә туып үскән кыз. Хәзер инде ул врач булып монда Казанда эшли, заведующий отделение булып. Так. Әйбәт. Әйбәт хатын ул минем, Вадим. Җылан Син аны күрсәң. Кем исеме исеме? Елена. Елена. Юк, Сәлам, Елена, сәлам. Готовлю кушать, как Әйе. ты сказала. Урысча сөйләшәм бит аны белән мин. Хатым әллә ул? Нормальный. Ә? Нормально? Моны кабыз әле, Булат. Сиңа монысы кирәк буламы? Әйе. Алла бөтен конфоркаларны алдан син. Кайнар икән бу әллә. Булат. Чынлап эшлим әллә бу? Менә бу- Вадим, син. Күзгә суган керде. Син дә хәзер тормыш иптәшеңне искә төшердеңме? Винарис кебек елый башладың. Искә төшердеңме дип, ул минем гел истә инде. Ярый, гомумән, өйдә хуҗа кем менә шундый сорау бар. Бездә бик актуаль бит шундый сорау. Өйдә хуҗа кем? Безнең гаиләдә хатын инде булачак. Юк, ул бит аны карарга кирәк теге. Булат. Нинди күзлектән чыгып? Әйе, кухняда хуҗамы син, залдамы, диван теге бүлмәңдәме? Ну, диван синеке инде. Без инде акча эшлибез, наверное, да, Вадим? Алар инде аны тратить итәрләр инде. Акча нәрсә ул? Авылда анда акча белән түгел, анда ашлык белән. Бартер. Э, Ярар, иҗат дигәчне кереп киткәч, э, концертлар синең каян башлана? Син шулай Татарстан или Концерт ул туган башланып, ягыңнан? башланып китте дисәң дә була инде. Без инде Башкортстан якларында булып кайттык менә. Э, Шул Август чоры. чынлап торып, тотый август аенда. Чынлап торып тотынып, э, нәрсәдә? Октябрь башыннан инде Алла бирсә. Анда бит хәзер артистлар да күп. Һәрберсенең концертлары октябрь башыннан, бөтенесе. Күп инде нишәтәсең? Эшләргә кирәк бит. Булмый дигән. Ну, Фикер булмый, ярар, Ходай уңышлар насыйп итсен. Концертлар куеп йөрүчеләргә һәм инде күп итеп акча бирсен тамашачыларга. Амин. Концертларга йөрүче тамашачыларга. Дуслар, сезгә ничек ошыймы менә? Син бит үзең беләсең элеккеге акча бүлмәсендә. Бүгенгесе ничек сиңа? Яңасы. мин менә монда килеп керүгә мин әйтәм, үзгәрткәннәрме соң дип или әйтеп куйдым әле. Чыннан да үзгәргән икән. Өстәлләребез киңәйде. Комфоркаларыбыз артты. Шуңа күрә беренче булып безне чакырдылар, Вадим. Баеды. Безнең аш-су бүлмәбез. Әйе, чынлап та, әгәр дә ябык кешеләр чакырган булсак, алар безнең әлеге зур, киң аш-су бүлмәсенә югалып калырлар иде. Минем Әйе. кебек. Әлеге менә дигән матур, шәп кухня белән безне Центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә Журналистлар урамы 56 йортта. Центр мебели кибетенә зур рәхмәтләребезне белгертәбез. Рәхмәт сезгә. Аш-су бүлмәсенә һәрвакыт керәсегез килеп торсын өчен үзегезнең кухнягызга менә шундый матур эшләнмәләр куя аласыз. Аларны безгә Indigo компаниясе урнаштырды. Indigo компаниясе кухня өчен сыйфатлы, оригиналь фартуклар, элмә такталар ясый. Зур рәхмәтләребезне белгертәбез. Егетләр, тагын бер генә сорау сезгә рекламага киткәнче, нәрсә эшлисегез калды? Ниндирәк стадияда сезнең бүген? Әле монда башланмаган да эш. Башланмаган. Ну, давай ко мне тогда башла. Да, ко мне. Ко мне, диде Винарис. Килеп җитте. Менә Булат, монда мин кубинский э, иткә поджарка ясыйм. Э, син кушмагансың, беләсеңме? Әле пока тукта. Әле мин салып бетерим әле. Поджарка. Итең пешә. Итең пешә, бәрәңге пешә, салат ясарым почти практически инде. Әле тукта, әле әзер түгел ул. Так. Скоро әзер булачак. Монда яшелчә хәзер салам. Тукта, баклажан обжаривать итеп. Ә сиңа бүген духовка кирәк буламы? Кирәк. Әле анда да пешерәсең нәрсә? Конечно. Менә сиңа вот. Син минекен дип белдем. Синдә, Вадим, синдә. Салат ясый башладым. И тезрәк кызганчы. Салатта суган бик күп түгелме? Юк. А? Нормальный гына булачак. Ничек Менә моның астын астын үткәрәбез. Юк, кими аны. Астын нитергә, ялчырга әзер ит. Бик әйбәт. Эшләре күп кирәк. Да. Яхшы, ашабыз аны хәзер. Ашабыз да кирәк булса кысып та куябыз. Дуслар, инде нәрсә кызганы, нәрсә пешкәнен, нәрсә гомумән килеп чыкканын күрерсез э, алдагы минутларда. Шуңа күрә безнең тапшырудан өзелмәгез, тәмле көрәш дәвам итә, ә хәзергә реклама. Дуслар, яңа сезонда тәмле көрәш тапшыруы яңа аш-су бүлмәсендә кабаттан сезне сәламли. Һәм бездә кунакта бүген э, Винарис Ильегет һәм Вадим Захаров. Әлеге э, эстрадабызның иң колоритлы егетләре бүген э, чыннан Иң матур егетләре. Шаккаттыралар безне. Әлбәттә, иң матур. Әлбәттә, иң нечкә билле дип әйтик әле без. Винарис Шаккаттыралар. нәрсә кылана ул? Винарис беләсеңме? Саташа бу. Болай иттереп бездә бер генә кеше әзерләгән иде заманында. Кем? А? Исәнме әле ул? Абязов исән. Ә, исән, Аллага шөкер. Әллә нәрсәләр кыландырды ул да, син дә әллә нәрсәләр кыландырасың бүген монда. Әле э, Марат бар тагын Галимов, беләсеңме Маратны? Казан җегетләренә. Ул шулай бөтен нәрсәне өстәгә җыеп сала да пешерә монда. Синең әле чистарак, әлбәттә. Я, э, нинди стадияда безнең инде хәзер? Ну, салат безнең почти готов. Ул салатка Почти нәрсә әзер. Помидор җитми әле квадрат. Кемнәр әле генә кушылган, исегезгә төшерәм, бу безнең кубинча салат. Кубача. Без аны кубача дидек инде. Әйе. Шулай бит? Шулай шул. Хәер. Пермча түгел, Юк ә инде, кубача. кубача. Э, Бик күп э, борыч тындырды анда. Э, Борыч түгел Ачы инде. борыч. Ә, әйе, әйе, бераз Острый салдык дибез, инде. ага. Юк, бик острый түгел. Мин ашарга инде куркам. Я, э, синең безнең авылча, үзебезчә, менә монда бәрәңге кыза. Шулай, Вадим. Шулай. Бәрәңге ит тагын ни кирәк авыл баласына? Һәм э, менә монда белмим бу иткә нәрсәдер суган белән кишер дә кызыклы. Я, җегетләр, мин сезгә э, сезнең көрәш икәнен искә төшерәм башта беренчедән. Әйе. Икенче искә төшерәм, монда безнең әле белгеч киләсен. Ул кабып карап үзенең билгесен әйтер. Ләкин аңарчы без сезнең арагызда аш-суга бәйле башка бер көрәш оештырып карыйбыз. Так. Мин сезгә хәзер татар халык мәкальләрен әйтәм. Шуның беренче өлеше. Ә сез ул мәкальне дәвам итеп бетерергә тиеш булачаксыз. Яисә үзегезнең вариантны э, әйтеп карыйсыз, яме? Ага. Сөйләштекме? Еврейский ниләр булмыймы? Бераз Юк, юк. мәкальләр юк, да? Юк, булмый. Ә син еврейский берәр мәкаль беләсеңме? Белмим. А? Нигә сорыйсың алайса? Әйдә, иң беренчесен сорыйбыз. Э, Бирикме? Әйдә, Винарис, башлар, әйдә, башлар. Винарис. Менә шундый татар халык, э, халык мәкале бар. Менә менә Азыклы ат, азыклы ат, ягъни ризыклы ат, азыклы инде, азыклы ат. Дәвам ит, нишләмәс? Бызылмастыр. Бозылмас. Азыклы ат бозылмас. Сиңа шимы вариант? Юк. Юк, ат бозылырга мөмкин беләсеңме кайсы чакта? Аны куйгач, итен җылыга куйгач, Да, җылыда аннан соң э, бозыла ите инде ул. бозылырга мөмкин. Ә, Тере Татар- ат, тере ат, тере ат нишләмәс. Азыклы ат. Атны нигә ашаталар? Нишләмәсен өчен. Менә азык нигә ашаталар атны? Ә? Белмим. Ничек инде белмисең? Менә син нигә ашыйсың соң? Ат, ат аш, ашамыйм мин. Ат итен ашамыйм. Ярар, ансы молодец. А, молодец. Гомумән, дим, үзең нигә ашыйсың? Ат Азыклы нишләмәс. ат. Абынмас. Абынмас. Бу А хәрефенә башлана. Дөрес, әйдә ярдәм ит. Тагын нишли? Ат эшли. Эшләгәч нишли? Алҗымас. Менә. Ну, татар бит инде ул, белә. Алҗамас, ягъни арымас. Арымас. Арымас, әйе. Арымай. Алҗып, алҗыма шул инде. Син дә бит. Кимет әле. Мин ат түгел. Җана хәзер. Син айттым бит бераз киметергә кирәк дип. Вадим. Әлегә исәп 0-0. Так. Мин сиңа хәзер шулай тагын бер татар халык мәкале бирәм. Халык мәкале болай ди. Ач тамагым. Тук. Я, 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 я. Ач тамагым һәм тагын бер җирем. Тамагым ач булса, ач тамагым. Что-то там гаилә. Тыныч. Гаиләдә что-то. Тыныч күңелем бар, ярар. Күңелем тыныч, мин тамагы шул ач. Әйе. Ач тамагым, ну, К хәрефенә башлана. Тамагым. Ач тамагым, тыныч. Колагым. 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 Әйе. Күз алдына китерәсеңме? Ач тамагым, тыныч колагым. Ашның ачуы яман дигән ишеткән бар иде. Намысын юкмы? Намысын юк. Күңел дәфтәренә берәр кадәр сөйләштек. Инстаграмга җибәр. А, Инстаграмгамы? Җибәрәбез. Һәм тагын бер бирем сезгә әзерләп куйдым. Булат, тукта әле. Бирерсең әле, әйдә минем итне. Куйыйк әле. Синең итне. Әйе. Әле, әйдә, әле, әйдә, әле. Без аны пешерергә куябызмы? Әйе, пешерергә куябыз. Бер минутка. Бер 15-20 минут. Пешкәнче инде, пешкәнче. Пешкәнче. Безнең тапшыру ахырына кадәр пешеп җитәр дип ышанып калыйк. Ышанып калыйк. Тагын бер бирем, мин сезгә җегетләр хәзер сүзләр әйтәм, әйме? Сез ул сүзләрне әйтергә тиеш булачаксыз, чиратлашып ашый торганмы ул, ашый торган түгелме? Әйдәгез А хәрефеннән башлыйк. Мәсәлән, амгеч дигән әйбер. Амгеч. Амгеч нәрсә? Ашар идеңме син амгечне? Ә син? Амгеч? Ул ашамыйм диде. Не, ай, не геч, нет. Юк, әйме? Ә чынлыкта исә ул лезгин кухнясыннан бик татлы, тәмле ризык иде. 0-0 исәп әлегә. Киттек алдагысы А хәрефенә. Альбакор. Винарис. Ул нәрсә була? Бу нәрсә булырга мөмкин соң? Әйдә, әйтеп кара. Альбакор. Альбакор миңа теге, теге. Альбатросны. Әй, альбатросны. Так, альбатрос. Син бик якын йөрисең, так. Юк, ашамам. Ашамыйсың, ә син? Мин ашарым. Ә нәрсә соң ул альбакор? Тавыктыр бер инде. Тавык түгел, ул балык. А, балык. Альбатрос ашый бит. Ашыйм точно, значит. Альбакор. Ашыйм. Ашыйсың. Исәп әлегә 1-0. Һәм альбакор исеме әле подводный лодкада бар. Пчеловод миңа китмәгәч, мин каян альбакорның нәрсә. Киттек алдагысы. Басмати. Басматины белергә тиеш инде. Басмати. Басмати. Юк. Басмачи түгел, басмати. Әйе, ул. Басмати, басмати, басма, басма, басмати. Бас, бас, Юк, мин ашамыйм. басмати, басма. Басмати, исәп бергә ноль. Әйтеп кара, ашыймы, юкмы дип. Юк. Басмати ул дөгенең бер төре. Юк. Тик алдагысы. Баган. Ничек, ничек? Баган. Яисә баган. Баганага. Юк, ашамыйм. Баган. Баган, нәрсә баган син? Ә син ашап торасың хәзер нәрсәдер? Баган. Банан, бананга Бананга якын. ашаган, әйме? Ашыйсың димәк. Исәп әлегә 2-гә 0 Винарис исәбенә дип әйтик. Баган ашый торган әйбер түгел ул. Нәрсә була ул? Ул пачка менә. Пачка? Пачка менә, пушка шундый баган дип әйтәләр. Һәм инде алдагы бирем, бүгенгә соңгысы. Берәр матур күңелләргә, биерләргә, йөрәкләргә, бавырларга үтә торган берәр ризык. Соңгы вакытта менә әле күптән түгел генә язылган җыр әниләргә багышланган Татар радиосында һәм дә шушы Тиң ТВ каналында бара. Клип, клибы да. Аркадан сулар акты. Анда да актымы? О, мунча булган монда. Әйе. Үтәлмичә калды вәгъдәләрем, кайталмадым, әнекәй, бу юлы. Сагыныплар сәгатьләрне санап, көткәнсеңдер газиз улыңны. Көттермәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен әле җаннары. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Ай, рәхмәт. Вадим Захаров. Кукмара җегете. Я Пермь җегете. Берәр матур җыр җырлап бирсәң. Ни була? Әйдә шул ни буланы. Бөтен кеше шул ни буладан хәзер. Соңгы, Юк инде. Соңгы вакытларда. Аны инде җырламыйк әле, юк. Җырла инде. Халык җырларны җырлыйбызмы? Әйдә, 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 халык җыры. Мин беләм, син бер вакыт бөрлегәнне кыздырадыр иң, а? Элек шулай инде. Акчалар да чәчәк атты дип. Ә кайсын җырлыйсың? Авыл көене. Әйдә, авыл көе. Баяным юк инде, уйнап бирер идем. Ярар. Баянсыз гына әме. Кушылып җырларсың. Акапельный. Бездә биек таулар бар ла, тау астында таллар бар, талда яфрак бездә сагыну, сездә нинди хәлләр бар. Талда яфрак бездә сагыну. Эй, сездә нинди хәлләр бар. Артист Пойдет инде. Эй, эй. Бездә хәл шундый, бездә ашысы килә башлады, беләсеңме? Шулай шул. Җырлыйсы Бездә түгел, кыздырды. ашысы килә. Ашысы килә. Менә итне салам да. Итне саласың, эше бетә Аннары, инде синең. менә шушы зеленьне саласы кала бугай инде. Ага. Ә бәрәңге кайчан? Бәрәңге пешкән уже. Бәрәңге аерым. Бәрәңге аерым, шул бәрәңге кырына ит салабыз бит инде. Шулаймыни? Әйдә, әйдә, әйдә. Мин әле барысын бергә бутыйсыңмы дигән. Сервировать итәбез. Иткәндә. Күреп торасыз, дуслар, монда безнең бу ит салынды. Кукмара табасына һәм ул башка табалардан аерылып тора. Чөнки Кукмара менә шундый мәрмәр өслекле инновацион савыт-сабалар тәкъдим итә. Мондый югары технологик өслек сезнең савыт-сабагызның тышкы кыяфәтен бизәп, аны чистартуны җиңелләштерә һәм сезгә тагы да яхшырак кулинар шедеврлар ясарга ярдәм итә. Кастрюль, таба һәм чуеннарны Кукмара коллекциясендә табарсыз. Син Кукмара җегете. Эх, Кукмара табалары, әйе, әйдә Кукмара җегете. Кукмара, ерагаймасын ара, сагынырсың, саргаерсың, читләргә китеп кара. Ә кем безнең тапшыруыбызда бу җырны җырлый? Инде ул борынгыдан килгән бер традиция. Бер Кукмара табасыннан да күбрәк алып кайтып китә иде. Әлбәттә ки. Акчасын түләп. Бер минут. Синең, синең хәлләр ничек? Менә минем поджаркасы бераз әзер. Шулай Иткә. Кукмара табасында. Әйе. Һәм? Булат, әйдә итне чыгарыйк әле монда. Әйдә итне чыгарабыз, мин сиңа ярдәм итермен. Ярдәм итәр. Чыгарып эшлибез инде аны. О, Монда куябыз. Пешә инде. Син ал әле сиңа якынрак, җайлырак. Давай. Ага. Без аны өстәлгә куеп, Өстәлгә куеп нишләтәбез? шул иткә шушы заправканы салабыз. Шул печәнне. Барысын да сыя булам да. Сыя. Салып буласы. Вот так вот менә. Кул белән генә. Кул белән генә. Чыгарга тиеш. Күрдегезме? Татарлар кул белән генә эшлиләр. Я үзбәкләр дә шулай. Үзбәкләр дә мусульманнар. Кубада да шулай эшлиләр дип. Әйе, Кубада вообще аяк белән дә нитәләр ансы. Анда Кубада аяк белән дә изәләр ди. Әйе. Кайсы бер әйберләрне. Аннан соң күтәреп эчәләр ди шулны. Әйе. Вот. Дөресме? Дөрес, дөрес. Булдымы инде бу? Булды. Тагын Әйе, да кире куя- куябыз нигә? Так, әйдә, кире атып. А, Ленар, минем уйлавымча, анда бер 5 минут калгандыр инде. юк инде 5 минут булыр инде. Булат, Күбрәк? күбрәк. Ә синең итеңне кая атабыз? Ә, ит салат өчен бит әле ул. Ит әле салат өчен. Сөйләшкән булабыз инде без монда менә Куба кухнясы дип, үзбәкнеке дип. Ә сез үзегез кайсы ил кухнясын яратасыз? Менә Булат, беләсеңме? Жыгылып китәсез инде. Мин вот Вадим әзерләгәнне яратам. Бәрәңге белән ит. Бәрәңге ит булса, сиңа башка Бер нәрсә дә кирәкми. Шуннан да мин Ах. бик яратам. Булат, нәрсә булды. помидор салырга. Алай димә, куркып китәм. Помидор син салам дигәнең шул тапшыру башында. Кара әле. Син оныткан аны. Ә мин сиңа бераз бульон бирермен. Хәзер ите катып китәчәк инде. Юк, бульон салырбыз бераз. Бир әле, бер кашык бир әле үзеңнең. Кашык. Берәр кашык. Бә. Әле. Әйдә монда бир, сковородканы Булат. Так, так, так. Как раз. Әнә бит инде көндәшең бар синең, ярдәм итә торган. Бульон бирә дә. Бу дустың бу Конечно. синең. Тагын әз генә. Без бер-берсен должны поддерживать, юаншалар. Е, булды. Әйдә. Бер-беребезне формада тотарга тиеш ди. Аңлыйсызмы? Шулай шул. Бер-беребезгә булышмасак, формада тотышмасак, Полный ничек була хана. инде ул аннан соң? Ә, ә син, Вадим, син, син, син җавап бирмәдең сорауга? Нәрсәгә ул? Кайсы илнең кухнясына бик ушың китә? Мин теге Япон, Кытай, Корея. үзеңнең илеңдәге җитми бит инде ул. Барыбер дә теге кайбер вакыт Әзербайҗан кухнясын ашыйсы килеп китә. Дә. Ну, аларда да инде ит инде ул. Борычлы ит. Алар бит тутыра борычны. Тозны тутыралар, борыч тутыралар. Ашыйсы. Алардан башка лучше итне Төрле бер үләннәр, әзерләп. тәмле кешеләрен яхшы салалар, әйме? Төрле тәмле кешеләр салалар да кешенең самый аппетитын ача торган теге. Я шулпа салдык, монда безнең җегетләр Әзербайҗан кухнясы дигәч кыза башладылар. Тагы да күбрәк борычлар сала башладылар, тагы да күбрәк сарымсаклар. А, бу ашарлык була, син кап карадыңмы берәр? Ашадым. Дегустация ясадыңмы моңа? Мин шуны гел өйдә, өйдә дә пешерәм шулай. Әйе. Итен дә шулай кабып карыйсың, ашыйсың. Конечно. Юк, пешерү дигәннән иң беренче тапкыр ничә яшьтә пешерә башладың менә? Нәрсә пешердең, нәрсә әзерләдең? Беренче блюдо минем яичница. Юк, аңлашыла, күкәй тәбәсен яичница дигәне аны бөтен кеше пешерә. Беренче тапкыр, беренче ризык итеп. Син җитдирәк, җитдирәк нәрсә, катлаулырак ризык. Беренче минем теге Менә бүгенге кебек. Бәлеш. 92-дә, 93-тә бит шундый ни, модасы китте. Мясо по-французски. Әй, әй, әй. Шуны пешердем мин бер мәртәбә. Ну, аны беркем дә ашамады. Чөнки ул ашарга яраксыз Ашарлык иде. түгел ул. Аннан соң кайчан остардың? Студент була башлагач. Студент, әйе, университетка кергәч, анда инде, конечно, өйрәндем пешерергә. Телисеңме, теләмисеңме? Хочешь, не хочешь, урыс әйтмешли, шулай бит инде була. Әйдә, без аны Юк, менә син пичкага рус кире кухнясы- куябыз. Син бит инде тормыш чәчәгең рус кызы була дидең, шулай бит? Әйе. Ә, Рус рус кухнясыннан нәрсә яратасың бик тә? Блины, Ә? блины. Күренеп тора шул. Блины ашаганы. Вот тещага блиныга кайтырмын скоро, Удмуртияга. Ай-ай. Удмуртия җеж бурыч, дошыны съез, черкемес. Сәләмәт бездән. Ярар. Теге җырны җырларсың. Ой, ты шибернул яс, малысы чие, яраты на валышкина е, Шул мин аны удмуртча ишеттем дә. Удмуртча Юк, удмурт җыры ул, чынлыкта удмурт. Беләм, Ул удмурт халык җыры әле ул. Халык түгел, бик Юк, халык удмурт- булмаса да анда. Авыл Араның аты- авторлары. Безнең татарлар гына ул җырны нишләптер. Татар Асаф авторлары абый, бик Валиев. Җырлаганнар. Ярар. Калсын шулай, без инде анда кысылып тормыйк хәзер. Без кысылудан ни файда? Әзерме ризыклар? Ни була? Ни була? Булмый. Сезнең ризыклар әзер булганчы тагын бер кат инде үзебезнең чиксез рәхмәтләребезне белгертик. Әлеге матур, ачык төсләргә бай кухня тәкъдим иткән Центр мебели кибетенә. Центр мебели кибете сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә. Адресы Журналистлар урамы 56 йортта урнашкан. Зур рәхмәт Центр мебели кибетенә. Булат, минем бу ит булды ахыры. Булганга ошаган. Әйе, менә Беләсеңме, бераз гына каты булса да, ул әйтәләр бит теге медиум дип. Бу синең инде медиумнан узган. Бу бик Инде әйбәт. пешеп җитә җитмәс. Ә, дегустация. Ә безнең дегустатор белгеч Илнур, ул бераз катырак дип яратырга да мөмкин. Бу менә моны Илнур каты дисә, Кайсы мин кулдан? бүтән ашарга пешермим. Ярар. Әгәр ашай дип әйтсә, тикшереп кара. Ябабызмы? Әй, өстен яптырыйк, Ясын сүндерик. ябык та сүндерик без аны. Һәм инде аш-су бүлмәсенә һәрвакыт керәсе килеп торсын өчен үзегезнең кухнягызны әлеге матур эшләнмәләр белән бизи аласыз. Аларны безгә тәкъдим иткән, аларны безгә урнаштырган Indigo компаниясенә зур рәхмәтләребезне белгертәбез. Indigo компаниясе кухня өчен сыйфатлы оригиналь фартуклар һәм инде элмә такталар да тәкъдим итә. Зур рәхмәт. Инде ниһаять дегустация ясар вакыт җитте һәм безнең бүген дегустатор ролендә безнең күптәнге дустыбыз, Казаныбызның иң оста пешекчеләренең берсе, Марокко рестораннар челтәре шеф-повары Илнур Гимаев. Илнур, сәлам! Сәлам, Булат. Я, җәйләр ничек узды? Әйбәт узды. Ашап эчеп уздымы? Ашап эчеп узды, Аллага Без дә шөкер. менә пешерә башладык. Ярар. Инде сине чакырдык. Хәзер дегустация ясарга кирәк булачак. Иң беренче мин сиңа киңәш итәм менә бу яктан башларга. Алдан Әйдә, ук әйтеп куям, яктан бүген җегетләр пешерде монда. Ярар. Җегетләр пешерде, менә җегетләр тырышты. Егетләрне көтәм дә була. Үзләренчә кыландырдылар. Мин кайсы берләренә бераз дегустация ясап карарга өлгердем. Әлбәттә, безнең тамашачыларыбыз күрмәгәндә генә. Ярар. Һәм Башлыйбыз. Әлегә үземнең фикеремне әйтмим. Әйдә башлыйбыз. Син Башлыйбыз. башла, Салаттан башларбыз инде Булат. Салаттан башла. Син салат торасың монда, юкмы? Шуннан гына ашыйсың да ярый. Ярар, әзрәк салып алышам инде. Син салатны Бисмиллаһир кашык белән ашыйсың, юк болай бер. Я мин салып алам. Кашык белән. ярар. Ярыйдыр бит. Ярый, ярый, әлбәттә. Ярар. Бигрәк культурно кыланасың инде. Эй, Так. булдырабыз бит без. Помидорлар өлгердеме соң быел бакча? Помидорлар өлгерде, кыярлар өлгерде, шәп булды. Быел җәй булды бит. Җәй булды шул быел. Быел җәй булды. Яле. Бисмиллаһир рахманир рахим. Яле, бисмилла әйтеп. Традицион помидор, кызыл татлы борыч һәм суган салат. Традицион дирем дә кинза салганнар. Тәмле булган. Кинза салгач тәмлеме? Кавказ якларына кереп киткән. Бераз китте шунда. Бераз китте. Салат тәмле. Кыга башлан инде районы. Кукмара почти как Ярар. Кавказ. Ярар. Чеснокларны салганнар ахыры юкмы? Монда күрмичә калдым. Нәрсә салган? Юк, Суганы чеснок юк. тутырды инде. Но суганны Суганны жәлләмәде, менә. Жәлләмәгәннәр. Ит, бәрәңге. Бәрәңгене бераз сарымсак белән кыздырды анысы. Бәрәңгене сарымсак беләнме? Ярар. Мин үзем дә шулай яратам, бәрәңгене сарымсак. белән. Икесен дә куып карыйк инде, аннары әйтербез. Әйдәле. Аннары чагыштырганда я әйтербез. Һәм итен башта аерым кыздырып алды, аннан соң кыздырды итне яшелчәләр белән. Утырды бөтен яшелчәләр. Фасольләр дә салганнар. Салды, ике төрлесен дә салды. Ярар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бәрәңгесе тәмле булырга тиеш. Бәрәңге бар. Мин дә карап карадым аны. Тәмле булсын дип. Яхшы. Түзмәдем. Так. Ит. Ит тә тәмле. Чүт кенә катырак. Ну, болай тәмле. Ну, ул үзе әйтә, мин бераз катырак ит яратам ди. Ну, аның витамины саклана. Тешләрем Аллага шөкер ди. Ә, катырак иттә витаминнар күбрәк саклана. Пешеп бетмәгән булса Ишеттегезме? Витамины күбрәк. Итне, гомумән, тыгып чыгарасыз да булды. Витаминнарны ашыйсыз рәхәтләнеп. Чәйни алсагыз. Ярар. Киттекме? Киттек, бу якка әйдә. Икенче якка. Бу якта салат. Салат, беләсеңме, болар салат кубинча. Угу. По-кубински. Кубача. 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 Ярар. Э, запеканка шулай ук кубача. Кубача. Икесе дә кубин, Ярар. Куба халык ризыгы дип әйтте инде. Ә салатын кабып карабыз. Салатны бу яккарак куйык тагын якынрак. Салатын мин менә бу яктагы э, Катнашучының. Көрәшченең, әйе, катнашучының ризыкларын кабып карамадым. Кабып карамадың. Өлгермәдем. Сүз әйтә алмыйсың. Әйтә алмыйм бер сүз дә. Ярар, башта салатын кабып карыйк. Салаты, салаты. Салаты бераз нирәк барырга тиеш. Ачырак. Борыч тындырды инде. О, мин әйтәм, нишләп саласың ул хәтле борычны? Борычны. Ул бит каты түгел ди. Әле миңа кисеп бирә, кабып кара мин борычны. Хәзер бөтен Юк, әллә ни борыч юк. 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 Ашарлыкмы? Шуңа куркып капмаган Бик тәмле. Салат тәмле. Ит тә пешереп салды. Күрдем. Һәм бу ризык да әлбәттә итле. Син монда кашык куйган ярар. Ярар. Аны пешереп тормыйк, чиста калсын. Әй, жуасы була. Алайса үземә жудыралар гел монда. Әйе. Бөтен кеше киткәч. Жуырга туры килә. Булат әйбәт жуа. Әйе. Чакырыгыз. Чакырыгыз. Савыт саба жуу буенча Татарстанның атказанган спорт мастеры. Әйе. Илнур. Бик тәмле булган бу. Мин дә капкырыс килә башлады. Уртага барып әйтәбез. Әйдә уртага барып әйтик, уртага барып менә монда. Син хәзер судья, син хәзер рефери, син хөкемдар. Бу катнашучының салатын алганда гади, ләкин сусыл, бик тәмле салат. Бу катнашучының салатына беренче урын бирер идем. Тегендә бик күп матдәләр салынган. Ингредиентлар. Ингредиент. Әйе. Нәмә дигәнне? Ә нигә аңа бер? И корырак. Салатымы? Әйе, салаты корырак. Бу салат, бу катнашучының салатын беренче урынга куябыз. Монысын чүт кенә киметеп инде икенче урынга. Моның катлаулы булды. Эй, эй, тырышты, эй, тырышты. Ну, менә нишлисең бит инде, Урыслар әйтмешли, в простоте. Ярар, ярар. Бу катнашучының итен алганда чүт кенә катырак, бәрәңгесе бик тәмле. Ләкин теге катнашучының тулаем алганда ризыгы бик тәмле килеп чыккан, сусыл, йомшак, җиренә җиткән. Шуңа күрә бу катнашучының э, ризыгы икенче ризыгы беренче урын ала, бу катнашучының беренче икенче урын урын ала. Ә тулаем алганда бу катнашучы бик каты тырышкан, шуңа күрә бу яктагы катнашучыга беренче урын бирәбез, бу катнашучыга икенче урын бирәбез. Тырышлык өчен, монда тырышлык. Тырышлык өчен и икенче э, ризыгы бик тәмле булган. Чөнки икенче ризык ул барыбер теге тукланып торган ризык. Монда катнашкан җегетебез безнең менә икебезнең бергә кушса. Ну, аннан түгел, кешесе бик яхшы. Кешесе яхшы. Динарис Иллегет дигән җырчыбыз. Ярар. Элек аның бар бер җыры Юанша мин Юанша дип үзе дә үзеннән килеп җырлап бирде ул шулай. Э, бу якта катнашучы егетебез, э, бу як җегет Пермь булса, Кукмара җегете дип әйтәбез инде. Э, Вадим Захаров. Крәшен малае. Крәшен малае. Ярар. Булган. Бик матур җырлар башкара. Э, ризык әллә ни күп еш пешергәнем юк ди, бик сирәк пешерәм ди. Ну шулай да. Хатының бар? Үзе дә менә кабып карады да әле, үзе дә шаккатты үзенең шәп пешергәненә, беләсеңме? Дуслар, исегезгә төшерәм, бүген безнең белгеч ролендә Марокко рестораннар челтәре шеф-повары Илнур Гимаев. Илнур, зур рәхмәт сиңа. Бик зур рәхмәт. Килгәнең өчен әле сезон башланып кына китте. Көтеп калабыз, күрешербез. Үзеңнең билгеләреңне әйтерсең, дегустацияләр ясарсың. Сөйләштек. Хәзер җегетләрне кире чакырабыз. Я, җегетләр, безнең белгечебез килде, ризыкларыбызны кабып карады. О, әйтте монда, әйтте. Бу инде елмай бераз гына. Барысы тәртиптә, барысы да яхшы. Э, тәртип буенча иң беренче кабып карады син салатыңны. Бик ошатты, бик сусыл ди, бик тәмле. Без теләгәнчә, без яратканча ди. Гади ди. Һәм шул вакытта тәмле. Кабып карады син салатыңны. Тәмле салат, ләкин корырак. Салатлар буенча беренче урынны бу якка бирәм, диде. Мин инде әйтеп куям, монда бит мәшәкатьләнеп пешердем, беләсеңме, кайбер чакта гадилек белән дә отып була, ди. Шулай шул. Шулай. Салат буенча килгәндә. Минем тормыш девизы бит ул. Гадилектә. Конечно. Бөеклек. Һәм куап карады бәрәңгене, икенче ризык бар менә бу. Бәрәңгене бик ошатты. Ите бераз гына катып киткән ди. Бүтән пешермим әйтәм бит. Ите бераз катып киткән ди. Әйтергә син. Ә без Куап карады бу ризыкны, менә бик сусыл ризык бу очракта синеке. Шулпалы, мин яратканча ди. Шундый тәмле, менә искиткеч тәмле булган ди ул чынлап та. Мин әле үзем кабып карамадым. Икенче ризыклар буенча тулаем алганда, тулаем алганда бу ризыкка өстенлек бирде хәзер. Ә инде гомумән хәл килеп чыкты бит монда бер бер э, бер бер, шулай бит? Тулаем алганда бу як катнашучының ризыклары катлаулырак барыбер булган, ди. Катлаулык һәм тырышлык өчен генә булса да инде берникадәр өстенлек бирәбез дип беренчерәк урын бирде сиңа. О, рәхмәт. Винарис, без сине котлыйбыз. Винарис! Рәхмәт. Син, сине теге вакытта баллар буенча да, җаваплар буенча да өстенрәк киткән идең, шуңа инде монда тулаем э, беренче урынны бирергә була. Синең икенче урының, ул беренче урыннан менә моның хәтлегә генә. Эзгә генә. Эзгә генә анда кул кул э, белән сузылып Мин Бүлергә була Чыннан да иде. менә моның хәтлек әйберне турап, именно бөтенесен салып пешергәнгә. Мәшәкатьләнеп Мин аны үз миңа беренче урын бирсәләр дә Винарска бирергә. Бу теге Бирерим үзенә дигән. Дөрес булмас. Беренче урынны. Конечно. Егетләр, бик зур рәхмәт, молодцы, тырыштыгыз. Шуңа әйдәгез, без инде башлыйк башта. Э, беренче урын алган җегетебездән бүген. Винарис, безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлар җәмгыятеннән әлеге искиткеч шәп мәрмәр эслекле инновацион таба дип әйтик. Синеке. Рәхмәт. Синеке. Нәкъ шундый ук бүләк сиңа да бар. Вадим. Бүләге бер үкмени? Бүләге бер үк. Шуңа күрә монда әллә нәрсә э, баш катырасы юк, теге уйлысы юк. Аңа шундыйрак эләкте, миңа мондыйрак дип икегезнеке дә шәп. Искиткеч яхшы табалар. Я, инде үзегезнең теләкләрегезне әйтә аласыз безнең телевизион тамашачыларыбызга теләк әйтер теләкләрегез булса. Чыннан да менә э, сезнең сезгә рәхмәт сезнең тапшыруга, чакырганыгызга. Теге икенче тапкыр киләбез бит инде. Бу өченче тапкыр да килүе булсын. Булсын. Э, ТМТВ каналын карыйк. Андагы матур клипларны күзәтеп барыйк чыннан да. Э, концертларга йөрегез, хөрмәтле тамашачылар, исән сау булыгыз. Менә шундый тәмле генә ашап яшәргә язсын инде. Амин. Беренчедән TMTV каналына рәхмәт чакырган өчен. Һәм Булат сиңа, синең белән бик җиңел эшләргә. Сезнең белән дә. А, сез рәхмәт. Күрешкәнгә хәтле. Дуслар, ә инде мин саубуллашканчы үземнең рәхмәтләремне әйтәсем килә Поварской стиль кибетенә. Әлеге миңа менә таман гына булган, миңа килешеп тора торган кием биргәннәре өчен аларның адресы Кулахмәтов урамы 15 йорт. Зур рәхмәт Поварской стиль кибетенә. Инде саубуллашабыз. Зур рәхмәт Тамырга килгәнегез өчен. Иҗатыгызда сезгә уңышлар. Һәм э, тәмле ризыктан сез әйтмешли, Ходай аермасын, тәмле яшик, тәмле ашыйк, тәмле көрәш тапшыруын ТМТВ телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз, очрашканга кадәр.